Бездә зур бәйрәм дип башлана чираттагы котлау хаты. Безнең хөрмәтле, ихтирамлы хезмәттәшебез, коллегабыз Рая Петровна Афсахова алтын юбилейын билгели. Без аны чын күңелдән, ямьле җәйләре бүләк иткән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Рая Петровна 1970 елның 12 июлендә Илеш районының Нәҗәде авылында дөньяга килә. 1977-87 елларда Ырсай урта мәктәбендә белем ала. Мәктәпне уңышлы тәмамлагач, хезмәт юлын Урал колхозында машина белән сыер савы операторы булып башлый. Арытаба 1988 елда Ырсай урта мәктәбендә өлкән пионер-вожатый булып эшли. Һәм шул ук елны Кушнарен авыл хуҗалыгы техникумына бухгалтер белгечлеге буенча укырга керә. Бер үк вакытта секретарь-машинист һөнәрендә үзләштерә ул. Кулына диплом алган яшь белгеч 1990 елны Илеш кооперативына бухгалтер булып эшкә кайта. Бүгенге көндә Рая Петровна исап-хисап өстәленең бухгалтеры, баш экономист вазифасын башкара. Үз эшен җиренә җиткереп, намус белән үтәгәнгә коллективта ихтирамлы, хөрмәтле, яраткан хезмәткәр ул. Шәхси тормышында үрнәкле тормыш иптәше, ягымлы, назлы, хәстәрлекле әни ул. Үзе кебек бар якапта уңган, булган тормыш иптәше Фәрхәт Марс улы белән бик матур яшиләр. Ике улга, бер кызга гомер биреп, өчесендә яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Олы уллары Фирдәвис Башкорт дәүләт аграр университетын тәмамлап, шунда ук укыта. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, доцент, уку йортының укыту эшләре буенча бүлекнең декан урынбасары. Кызлары Лилия Уфа медицина колледжын тәмамлап, 17-нче балалар поликлиникасында шәфкать туташы булып эшли. Төпчекләре фән, әнисе юлын сайлап, Башкорт дәүләт аграр университетының икътисад бүлегенең 1-нче курсын тәмамлады. Хөрмәтле Рая Петровна, юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Без сезне киң күңелле, үз хезмәтен җиренә җиткереп башкаручы, һәр вакыт ярдәмчел, кыен чакларда терәк булырга сәләтле, тынгысыз белгеч буларак беләбез. Тырыш һәм намуслы хезмәтегез, кешеләргә карата игътибарлы, яхшы мөнәсәбәттә булуыгыз белән авыл халкының хөрмәтен яулаган шәхессез. Бүгенге көндә хуҗалыкның ныклап эшләп килүе, аның ирешкән уңышлары һичшиксез сезнең дә тырышлык нәтиҗәсе ул. Һәм бүген дә нәтиҗәле хезмәтегезне күпләргә үрнәк итеп куярлык. Алда әле тагын да биегрәк яулыйсы үрләр һәм иҗат куанычлары көтеп торсын сезне. Гел шулай гади һәм кешелекле, олы җанлы, һәр вакыттагыча сабыр булып калыгыз. Гомерегезнең дәвамы озын, үткәне кебек үк игелекле, изге эшләр белән тулы торсын. Янәшәгездә һәрчак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез булсын. Сезгә сәламәтлек, гаилә тигезлеге, хезмәт уңышлары, тормыш авырлыкларын җиңәргә көч-куәт, бәрәкәтле тормыш телибез. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу кайгы күрмә, тормышларың торсын нурланып. Зур ихтирам белән Илеш кооперативының бухгалтерия кызлары. Җир йөзендәге барлык изгелекләрне, дөньяның бар матурлыгын, көннәрнең иң яктысын, сәламәтлекнең иң ныклысын, уңышларның иң зурысын сезгә теләп калабыз. Хөрмәтле юбилярыбыз Рая Петровна.
yakın dostlarың, ya вакытлау гүл чәчәкләр, изге теләкләр, ниндирә хәҗыйлышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул